Федераль мәгълүмат агентлыктары хәбәр итүенсә, балалар арасында тәүге ковид курбаны бар. Табиблар 2 яшьлек кенә кыз баланы коткарып кала алмаган. Коронавирустың сираттагы тулкыны элеккеләреннән айыру сахаяһыз яңа штамм менән аерыла. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Йогышлы авырулар Республика клиник дәваханаһының бүлек мөдире Фәгылә Котлыгужна. Фәгылә гәзине һаумыгыз. Һаумыгыз. Республикала бердән-бер балалар өчен ковид госпиталь тап һеҙҙең дәваханала урынлашкан. Шулай бит. Әлеге вакытта хәлдәр нисек, балалар күп сирләйме? Бүгенге көндә ковид инфекцияһы буенча бездә хәл бик яхшы түгел. Сирлеләр һаны көндән-көн артып тора. Һәм бына һуңгы тулкын менән безгә нимә килде? Ул балалар, сирләүсе балалар һаны көндән-көн артып тора һәм бик күп кенә. Менә безнең дәваханала бүгенге көндә 100гә якын балалар ковид сире менән сирләп яталар. Хәлдәре нисек балаларның? Хәлдәре төрлесе дип әйтеп үтәргә кирәк. Балаларның сирләүсе балалар һаны ул бик күп. Уларның күбеһе поликлиникаларда, өйләрендә дәваланалар. Менә кемнең хәлдәре кискен осракта, кем урта хәлдә авырлык сирләй, улар безнең клиникала дәваханала яталар. Балаларга килгәндә бигрәк тә менә улларлыкы һәмәк инде. Кайһы баланың хроник сире бар, тумыштан алып инвалид булган балалар, тумыштан олардан нинди хроник сирдәре, шул ук шәкәр диабеты, я үпкәләрендә, йөрәк, кан системаларында ниндидер етешсезлектәр, сирдәр бар, менә шул балалар авыр сирләй. Менә бигрәк тә безнең реанимация бүлегендә инвалид балалар көндә кирип торалар, һәм уларның хәлдәре әлбиттә авыр. Менә һуңгы тулкында күрдек, балалар авыррак сирләйдер, калган буга тиклем булган тулкындарга караганда авыррак сирләйдер һәм уларның һаны күбрәк. Гомумән быгасы яшьтәр һәм балалар еңелрәк үткәрә дигән фикердә инек, димәк, хәзер был фикер дөрес түгел. Бу караш дөрес түгел. Был тулкында балалар каты сирләй, реанимация бүлегендә яталар һәм менә үлем осрагыла теркәлде бит инде. Реанимациялар һеҙҙең дәваханала балалар күпме? Реанимациялар безнең бүгенге көндә 6 бала ята, һәм уларның берелә буга тиклем һау булмаган инвалид балалар. Күбрәген улар бына үҙәк нерв системаһының сирдәре менән органик балалар дип әйтәбез инде. ДЦП, Дауна, бына шундый сирле балалар бездә ята реанимациялар. Кызганыс балаларга һаулык теләйбез, тиҙрәк йүнәлһендәр. Шулай бит. Бына еңел үткәрә дигән фикер бар ине, ул әмма еңелме, юкмы, ул сир битендә барыбер һәм эҙемтәләре лә бар. Был сирдең эҙемтәләре ниндәй? Еңел үткәргән осрактары ла бар. Был сирдең төрле формаһы була бит инде. Еңел, урта рәвештә һәм авыр формаһында була. Кем еңел формала сирләй, ул кадимге ОРЗ, югары тын юлдарының кадимге югары тын юлдарының ялкынлануы формаһында үтә. Тымау, ютәл, берничә көн температура булуы мөмкин. Менә бындай балалар, бындай кешеләр безнең өйдә дәваланалар. Кем авыррак сирләй, уларның гомумән әйткәндә ковид сире бит инде ул вирус кешенең кан тамырларын зарарлай. Бигрәк тә үпкәнең кан тамырларын зарарлай. Һәм бөтен организмда, кешенең тәнендә васкулит сире барлыкка килә. Менә бүгенге көндә фән эшмәкәрләре бына шуны исбат итеп сыктылар. Кан тамырлары зарарлангач, үҙегез беләгез бит инде ковидтан һуң төрле кан системаһында ялкынланудар, өҙлөгөүҙәр булуы мөмкин. Ул тромбоз да булуы мөмкин, инфаркт, инсульт һымаҡ бына ковидтан һуң ошондай ҡаты эҙемтәләр кешелә күҙәтелә. Һәм ошол эҙемтәләр арҡаһында беҙ ковидтан һуң да кешеләрҙе юғалта барабыҙ. Был ковидка, коронавирусҡа ҡаршы тороуҙың төп сараһы вакцина. Шулай бит? Шулай. Бына һеҙҙең дәваханаға вакцина алып та, һеҙҙең дәваханаға килеп эләккәндәр бармы? Ундайҙар да бар. Менә вакцина алғас та кеше ковид сире менән сирләп китмәй икән тигәнде ул аңлатмай. Вакцинаны беҙ нимә өсөн эшләйбеҙ? Вакцинаны эшләйбеҙ кешелә ковидка ҡаршы антиисемдәр барлыҡҡа килһен өсөн. Әммә ҡайһы ваҡытта кеше сирләп китә вакцинанан да һуң. Андый кешеләр бездә лә булды. Нилектән сирләп китә? Улар һаҡланмағанмы? Беренсенән, ҡайһы бер вакцина эшләткән кешеләр
ысын барлыкта вакцина эшләтмәгән булып сыкты. Ундыйлар да осраны. Я хатып алалар, я нисектер үзләренә документ эшләйләр. Андай осрактарда булды дип әйтеп үтергә кирәк менә пандемия осырында. Икенчедән, вакцина эшләткәндән һуң антиисемдәр безнең тиешле кимәлдә барлыкка килергә тиеш. Ничек көндә барлыкка килә ул? Антиисемдәр безнең 42-45 көн эчендә барлыкка килә. Икенче компонентта алгандан. Әйе. Ике компонентлы вакцина булса шулай. Менә мәсәлән кеше вакцина эшләтте икән, 2 арналык һәм 2 арна эсендә авырып китә. Сирде юктыра. Һәм ул уйлай бит инде, менә вакцина эшләттем, мен сирләп киттем. Дөресендә иһә ул улай түгел. Кеше уже зарарланган булган һәм 1-2 арна эсендә сирләй башлаган икән, ул вакцинанан һуң антиисемдәр әле барлыкка килеп тә өлгермәгән. Бuna шундай осрыктар күп. Әгәр кеше инкубация осырында була икән, антиисемдәр уны хаклап калмый. Кайһы бер вакытта антиисемдәр күп кенә тиешле күләмдә бар, әмма кешенең ниндидер хроник сирләре бар, үпкәһендә, шулай ук шәкәр диабеты. Икенче сүз белән әйткәндә, уның организмы вируска каршы тора алмай. Антиисемдәрдән башка үзенең кешенең хаклану саралары, хаклану иммунитеты бик түбән. Әлбәттә, монда антиисемдәр генә уны коткарып алып кала алмый. Ягъни вакцина эшләтһәң дә хаклану сараларын битлектәр киергә һәм кулда юып торга. Әлбәттә. Моны вакцинаны эшләтүгә караганда да мин яграк нимә дип әйтер инем халыкка, ул битлек киеп йөрергә кирәк. Менә бүгенге көндә бөтен кеше бик һәйбәт итеп битлек киеп йөрергә тиеш. Кайда гына йөрһәләр, кайда гына барһалар, һәм ул битлекте дөрес итеп киергә кирәк. 2 сәгать һайын алмаштырып торга икән, кирәк. Биттән алып кесәгә тыгып, аны яңнан киеп йөрергә ярамай. Менә битлек ул бик һәйбәт хаклану сараһы. Битлектер һәм респираторлар. Бына шуны бүгенге көнгә тиклем халык аңлап бетмәне. Бына әле урамга сыгып карагыз, бик күп кешеләр битлекһез йөри. Кибеттәрдә лә йөриләр, театрларда ла утыралар битлекһез. Бик күп. Менә шул бик минең әсенгән нисек дип әйтәм, хисләрем бына шул турында битлекһез кешеләрне күрһәм, уйлап куям, кешеләр һаман әле аңлап бетмәгән. Һәм икенчедән ул тирегә антисептиктар куллану, кулларды эшкәртү һәм дистанцияны, кеше арасында дистанцияны тоту, ул шулай һәйбәт хаклап калу сараһы. Бына шуны әлбәттә вакцина ул иң дөрес юл. Хаклану сараһы. Вакцина эшләткән хәлдә лә битлек киергә һәм кулларды эшкәртергә онытырга ярамый. Бына вакцина эшләтүгә каршы булгандар тагыла бер дәлил килтерә. Бу вирус бик тиз мутацияга бирешә, яңа штамдары барлыкка килеп тора. Әлеге вакытта Бөек Британияда тагы яңа штамы барлыкка килгән дигән хәбәрләр булды. Бу вакцина имештә яңа ошо мутациялардан хакламай. Дөресме бу? Әлбәттә, бу яңлыш фикер. Улай итеп уйларга ярамай. Вирус ул үзгәреп тора, штамдары үзгәреп тора. Шул грипптың да ел һайын яңа штам барлыкка килә. Менә грипп вирусы менән сагыштырып караганда, кидү вирусы был коронавируска караганда ла тизрәк мутацияга бирешә, елдан-ел уның берничә төре барлыкка килеп тора. Һәм без уга вакцина эшләйбез, кешеләрдә хаклар өчен. Менә бу вакциналарда коронавирустың төрле штамдарыннан хаклай. Шуның өчен бу ялган фикер дип әйтә алам. Тагыла бер дәлил, вакцина өнәмәүчеләрдән улда булһа, был Спутник V айруса популяр вакцинаның РНК кислотаһы нигездә эшләнүе, ягъни ул классик вакцина түгел. Бына шул һиткәндерә борсауга һала. Ничек аңлатырһығыҙ бында? Пандемия башланғас бит инде фән эшмәкәрләре бик менә вакцина эшләү тураһында уйлана башланылар, вакытында уйландылар һәм тиз арала вакцина уйлап таптылар. Әлбәттә, был классик вакцина түгел, әмма хаклану сараһы булып тора. Был сир үзе лә яңа сир. Классик сир түгел, уның үтеүе давалау саралары ла классик түгел. Давалау сараларында, хаклану сараларында без әле улар ошо хораудар өстендә без эшләйбез, уйлайбыз, төшенәбез, яңа юлдар тәкъдим итәләр бит инде фән эшмәкәрләре. Был классик сир түгел, шуның өчен уга бернинди дә классик җавап та булырга мөмкин түгел. Һәм тәкъдим ителгән хаклану сараларын кулланырга кирәктер.
шулай бит. Әйе, дөрес әйтәсез. Бына Европалағы Сан-Марино дәүләте Россиядан һатып алган Спутник V вакцинаһын милли календарға индергән һәм коронавирусқа каршы тора алган. Ә безнең Россиядә касан милли календарга индерелер бу вакцина? Касандыр милли календарга был вакцина керер дип уйлайм. Менә безнең бит ошол пандемия үткәс, хәлдәр тотрыклангас, менә шул вирустың әүдемлеге басылгас, касандыр дип менә инфекционистлар, эпидемиологлар шулай итеп фаразлайбыз. Бу безнең кадимге югары тын юлларының кискен сире булып каласак. Һәм әлбиттә, менә шул сезон грипп һымак, кидеү һымак вакыты менән ул безгә әйләнеп кайтып, кадимге сир булыр дип өмет итәбез. Һәм менә шул вакытта уга каршы төрөсен без шулай ук вакцина яһатырбыз һәм милли календарга ла ул индерелер дигән өметтә яшәйбез. Шулай булырына мин Бына эҙең фараз, касан еңербез? Касан ул миҙгел сире булып калыр? Әйтеүе бик ауыр, әлбиттә. Ни өсөн дигәндә, безнең Рәсәй халкының бит инде айырылып торган һәдәттәре бар. Менә әлегелә менталитет, әлегелә битлектәр, әлегелә машул вакцинага караш. Әлбиттә, вакцина эшләтеп, битлектәр кейеп, менә киләһе ял көндәрендә өйдә бикләнеп ултырһак, йөрөмәһәк, сирде тиҙрәк туктатып булыр ине. Ә менә безнең шундай айырмалы һәдәттәр арҡаһында касан был пандемия туктар, әйтеүе ҡыйын. Мин әйтә алмайым, әлбиттә, киләһе йылдарда туктар дигән өмөттә йәшәйбез. Шулай итеп, тамашасыларға яна бер тапҡыр һеҙҙең кәңәштәр һәм теләктәр. Менә тамашасыларға тағы нимә тураһында, вакцина тураһында әйтеп утырырға теләгәйнем. Ҡайһы бер кешеләр менә яҙ көнө вакцина эшләттеләр, 2 компонентлы вакцина эшләттеләр һәм уларҙың 3 айдан 6 айдан антисемдәре уже юғала. Уларҙың һаны бик түбән, кәмей һәм әлбиттә был антисемдәр коронавирустан һаҡлап ҡала алмай. Вакцинаны ҡабатлап торға кәрәк. Ревакцинация, 6 ай һайын ревакцинация ул күрһәтелгән, шундай тейеш кәңәш ителгән. Бер һүҙ әйткәндә, үҙебеҙҙең сәләмәтлеккә яуаплығараҡ, шулай бит. Шулай. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, Йоғошлы ауырыуҙар Республика клиник дауаханаһының бүлек мөдире Фәғилә Ҡотлоғужина беҙҙең студияла булды. Яман сирҙе нисек еңеү тураһында һөйләштек бөгөн. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.